Assalamu alaikum muhtaram cemaat. Allah Teala minnet yamadan da sizin bilen iştirakçılığı nasip etti. Bugünkü sözünü böyle dünyada bargan vaziyatga beyleberek alıp barasım kele. Jir şarında soğuşlarının tınıp turgan vakıtı yok. Hem mine indi şuşu soğuş temesine kirip ketkeş indi men özümnün hatırda bulgan koy bir istelikler bilen sizin bilen ortaklaşasım geldi. Бигрәк тә менә Бөек Ватан сугышы чорында булган авырлыклар турында, сугыштан кайткан кешеләрне әзрәк белгәнлектән, инде аларның исән кайтканнары бик әз булды бит инде, әз булды. Безнең тирәләргә кайтучылар әз инде. Күбрәк кайткан кешеләр инде сугыш вакытында яраланып, гарип булып кайткан кешеләр турында сүз алып барасым килә. Менә минем туган авылым Уртанлыктан дип әйтәм инде. Анда бар иде безнең Гыйззатулла абзый дип йөрттек без аны. Гыйззат дип әйтә торганнар иде. Ул аяксыз иде. Бер сыңар аяк белән йөрде. Аягы инде протез, теге агачтан гына ясап куелган. Шундый аяклы иде. Бар иде инде күзсез кешеләр сугыштан шулай гарип булып кайтканнар алар. Сугышта ук вакытта кайткан. Алар сугыш биткәнче көтмәгәннәр инде. Гарипләнгәннәр дә аларны кайтарганнар өйләренә. Андый кешеләр бар иде. Сугыш турында аларның берсе дә сөйләгәне булмады. Без инде дөрес балалар ул турыда сорамаганыбыздыр да инде. Сугыш турында берәүнең дә сөйләгәне булмады. Ә менә мин бүген яши торган авылда бар иде безнең күршебездә генә Мулла Нур абый дип йөртә торган инде. Ул да сыңар аяк белән иде. Аның тездән түбән тезеннән арылык инде аягы юк. Шулай ук протез инде, агачтан ясалган протез инде, аягы инде агачтан ясалган. Ул инде үзенә күрә аның һөнәрләре бар иде. Әйтик инде ул ныклап эшли алмаса да бик күп һөнәрләре бар иде. Аның инде кул эшләрендә мәсәлән агач эшләре, әйтик инде тәрәзә налишниклары ясау, тәрәзә рамнары пыялалау, шул рамнарны пыялалау, шундый эшләр белән шөгыльләнә торган иде. Хәтердә калганы бигрәк тә менә минем балаларымның аяк киемнәре тиз туза торган иде. Ул менә бик оста итеп шушы аяк киемнәренең табаннарын алыштыра, аларны тегә бик матур итеп тегә торган иде ул. Хәтердә калган инде малай чактан ук инде аныңа бирелгән иде машина, без аны Запорай дип йөртә торган, Запорожец булат дип йөртелә инде ул машина. Ул бик еш сүнә торган иде. Аны кабыза алмыйча азаплана торган иде, әйләндерә ручка белән. Инде булдыра алмагач инде без балаларны, без малайларны чакыра торган иде. Әйдә малайлар булышыгыз әле. Без инде машинаны этеп үргә таба алып менә бездә бурып куеп инде үрдән этеп төшерәбез инде. Кызу, әйдәгез малайлар, әйдә кызурак дип безгә дәшә торган иде. Машина кабынып китә. Туктатмый инде машинаны яңадан сүнәр дип курыктым икән, соң ишектән генә кулын булгап, рәхмәт сезгә дип китеп бара торган иде. Сугыш инде бик авыр афат нәрсә. Без инде сугышны күрмәдек. Без бит сугыштан туган балалар дип әйтик инде. Мин үзем менә сугыш тәмамланганнан соң 4 елдан соң гына дөньяга килгән кеше. Әмма ләкин сугышның авырлыкларын безгә дә күрергә туры килде. Бу бигрәк тә яшәү шартлары, туклану шартлары. Әле ныклап ипи ашый башлау безнең 60-нчы елларга гына туры килде. Ныклап авыз тутырып икмәк ашау 60-нчы елларга гына туры килде. Менә мин бәрәңге ипи ашаганны хәтерлим. Бәрәңге ипи дигәч, бүгенге минем оныкларым аптырыйлар. Нинди була ул бәрәңге ипие? Менә шул бәрәңгене кырып, аны кыргычтан кырып, аның крахмалын чыгарып, уны булган кеше шушы крахмалны унга әвәләп пиштә шулай ипи итеп пешерә торган иде. Әни инде мәрхүмә мәктәптә ул вакытларда әле ашату юк. Башлангыч класслар 3-4 классларга вакытта инде мәктәпкә алып бара торган идем. Шушы бәрәңге ипиенең бер телемен алып барып, узын тәнәфестә ашый башлаганчы ул ипи таралып бетә торган иде. Аның уны әз булган инде. Гел крахмал, әмма ләкин ул бик тәмле, токлыклы була торган иде. Хәзерге бәрәңгеләрдән аны крахмалны чыгарып та булмый. Белмим инде, элеккеге бәрәңгеләр шундый булды микән соң. Хәзерге бәрәңгеләрне уып карыйм, чыгарып карыйм мин, аның крахмалы чыкмый. Менә шундый авыр тормышларда яшәсәк тәген, без инде барыбер сау-сәламәт булдык. Сау-сәламәт булдык. Инде сугыш турында сөйли башласаң, кешеләр аптырап китә торганнар иде ул вакытларда. Сугыш турында берәү дә сөйләмәде.
Безнең авылда яңадан да бар иде Кәрим абый дип йөрттек без аны, Кәрим абый дип йөрттек. Ул пленга эләккән. Пленда булган. Мин аны төгәл генә әйтә алмыйм, сугыштан соң ул пленда авылга да кайтмаган, аны 10 елга яңадан сөргенгә сөргәннәр. Ул сөргендә булып кайткан инде, аны хәтерлим, сөргендә булган. Ул кешеләр белән бер дә аралашмый торган иде. Аның авызыннан бер вакытта да тәмәкесе төшмәде. Ул тәмәкене бик күп тарта торган иде. Кешеләр белән бик аралашмады, сөйләшми торган иде ул. Үзенә үзе йомылып, шулай итеп кенә менә кешеләр янына барган сурәттә дә, авылдашлар янына барган сурәттә дә ул читтәрәк торыр иде, бер вакытта да кешеләрнең сүзенә катышып китә алмады. Менә ул бик авыр кичергән менә. Ул сугышка бит киткән, үзе теләп пленга да төшмәгән. Әмма ләкин шулай итеп кайтканнан соң үз иленә кайткач, аны яңадан 10 елга сөргенгә сөргәннәр. Менә андый хәлләр дә булган, ул авыр булган.